Популяр йырсы талантлы композитор Раил Өмітбаевқа 18 булмағалы 35 күн юбилейлы туған күн иртәһен ул безнең менән бергә башлай. Раил, хәерле иртә. Сәлам. Хәерле иртә. Наил, Талган күн менән һинасын күңелдән котлайбыз. Рәхмәт. Торт кайда безнең аниматордар, хәлдәр нисек? Хәлдәр, Аллаһка шөкер. Паспорт буенча һин менә яшьлек корыннан бүген рәсми рәвештә сыктың береп куй, күңелең менән нисә эштә? Күңел менән 17 16 тибет томайды, конечно, 20-23. Бит агызларга үгә операң. Мен әле уянмаган бер капылган һәм шок менән ултырам. Рәхмәт сакырыгы бик тә сынапта. Приятно менә. Туган көндәрдә гомумән яратаһыңмы һәм нисек билдәләйһең әле? Әлбәттә минем өчен туган көн ул теге һәр бер көн һәмак шул гадәти көн. Аның бөндә дә не юк, но шулай да кайбер көннәр үзенчәлекле кызык булып истә калалар инде. Шулай туган көндә мин үземнең достарыма, тугандарыма үзем шалтыратырга яратам. Уларга рәхмәтләремне әйтеп, Син онытмадыңмы бүген инде гөн икәнен? Шул юк, мин үземчә теге уларга рәхмәт әйтеп, нитеп инде шулай дип достарга. Ихлас күңеллән үзеңнең күңел ялыңда кешегә бирергә яратам инде. Ижади яңалыктарың килгәндә әле ниндирәк эшләр, ниндирәк проекттар? Әле ижади яңалыктарга килгәндә инде яй көндәр әлбәттә безнең күп безнең Башкортстанның йырчылары йырчыларына инде әйткәндәй гастроль менән үтә бит инде шулай да мин дә был яй Аллаһка шөкер гастрольләр менән йөреп килдек. Менә үзебезнең республика буенча үзебезнең ижад төркемен һәм дә инде әлеге айда август айында Алла бер хатагыла 10 августтан яңа гастрольләр менән сыгырга инде. Анда уже әлбәттә минең теге, халык күп белгән минең теге сценический не менән яртым менән дигәндә Бибисар апай менән. Анда уже Бибисар апай менән сыгырга заматы менән гастрольгә безнең районның ягына, Баймак районына һәм Бөрьян районына инде. Быелгы елда шу 2 мотор безнең районда Айдарга булдык. Чөнки анда табигать мотор ялтырга минем кислектер күп. Мин онытматырык баягы бер шаяртууда әйтәм инде теге әбидең үзләрен яй тәсевен какшаталар, артистлар какшата дип. Бәхет Баймак һәм Бөрьян район яктарын какшатырга булды. Какшатмайбыз әле не. Менә нисек әйткәндәй бүтән ердә Аллаһка шөкер халык харай, халык мотор кабул итә, Аллаһка шөкер. Бибисар апайдыла минеле безнең икебездә һәм гомумән әйткәндә икебездә бигрәк тә ныграк кабул ителәләр. Чөнки айрылса бездә уже как-то нисектер все равно теге күз алдына китермәйләр. Улар потому что уже нисектер сәхнәләштерелгән без пархмак. Минем дә хәтта өйдә үземнең тугандар да, гаиләләр дә шан килен менән күрешкәндә һәйбәт сүзләр мәлләт теге эшкән килен нисек хәлдә карашалар инде. Шакыра инде. Шул мөхәббәткә кәртә юк проекты менән тимәк йөрәгез. Юк, ул проект түгел, әле ул проект безнең Алла бирһә көз айларында, кыш көндәрендә Алла бирһә ул мөхәббәткә кәртә юк, өс дигән яңа проект сыгаса Алла бирһә аның безнең проекттың сценарий авторлары уже сертип кенә сакына әйткән генә инде Гүзәл апай Сидикова ул бик тә безнең өчен һәйбәт кеше, якын кеше безнең ижадташ дусыбыз әйткәндәй ялгышмасын. Идеялар яда башланы. Бик тә ул шундай тәкъдим менән бергә килгән, һәм дә инде без ул основный тәкъдимне мотор дип кабул итеп алдык. Алла бирһә бик тә кызыклы, мажаралы булыр дип өмөтләнәм. Бу безнең өченче проектыбыз. Мәхбүскә кертә юк. Көтәбез. Әйткәндә һин социаль селтәрләрдә лә бик активың. Һине ижадыңды яратучылар менән аралашаһың һәр вакытта. Һиңа ешрак ниндәйрәк хоралар бирәләр? Ешрак касан яңа йырдар, касан яңа каяктарга концертман сыгар. Белмәйм, Раил безнең менә башкорт эстрадаһында иң күп йырлар иҗат итүче, тик мин аны күрәм, сөнки ниндәй йырды ишеткәндер, Раил иҗат иткән көен, я йырын дулыһынса. Рәхмәт. Мин булай көненә нисә йыр ядам. Әле листна
Атланган төшүп келгенде өйдөн бир жер ижат этергө болдум. Лифттің шығырлауы ендедеріңе ритм берді деймі? Енді хана барасың, мында несейлер ижат еттің? Ханаган жок, сынапта. Но шулай да мына һәр вакытта мына безнең концерт башланганда инде Бибис апай да бер-беребезден әйткәндә, ул әйтә инде, мына 500дән башка артык язган авторы дип мине бит инде һәр вакытта представлять итә. Шуңа мин ысынапта бер вакыт уйлап ханап караган булдым да, но все-таки хаганап булмый аны, потому что кайнаган онтан төшереп калдырган. Шулай да бу шул тирәгә барып китә. Ысынапта битте күп елган ярдар оказывается. И мына быелгы елда Алла бирһә мин дигән үземнең ижадымның ниләренә, ижад достарыма инде, ну, минең ижадка һөйгән кешеләргә әйткем килә, ошо көз айдарында, сентябрьдә, октябрь айдарында Алла бирһә минең өр-яңа Елмай дигән аудио альбом сыгасак, һәм дә инде бу альбомда яңа йырдар бик тә күп була. Башка авторларның, башка композиторларның йырларында үзем йырлап ишетәм инде. Һәм дә инде үземнең ижаткан йырлар бик тә күп буласак. Әдәм, Янсура районынан Беленшкә сыгуысыны ихласына сәламләй студиябызда. Хәерле иртә һаумыгыз. Һаубыз әле. Һаубыз әле. Без шылдыратманы кызга безгә шылдыраттыгыз. Кем була исемегез сораугыз? Зәнчара районы Иделбак авылы Рәзилә. Әйе, тыңлап итәде. Ниндәйрәк максат менә шылдыратыгыз? Без яңгырак бездә Бибисар апай булып китте концерт программаһы белән. Сәгыйдулла бай егет белән. Без Рәил Өметбаевты көтәйник Бибисар апай белән. Бұл Рәйлгә һәд мәгълүмат итеп кирәгә. Димәк, һеҙҙең Бибисар апайың Рәйл менән генә йырлап йөрмәй, димәк, Сәгыйдулла менән да йөрөтеп әйтергә теләйегеҙ. Әйе. Без уны Рәил белән күреп өйрәнгәнбез. Һәм Рәилде күргебез килә якындан. Сәгыйдулла йөрөп ата дип әле ул. Һәм Янсура тарына кайсанарак гастрольдәр менән? Алла бирһә Бибисар апай менән бер яңадан барып сыгырбыз. Мотлак Иделбек авылына барабыз апай. Рәхмәт шататыгызга һәм дә инде көтүгезгә бик тә шатман. Менә әлбәттә безнең ижадта һәр вакытта нидер була инде. Кемдер Хасан как клип сыга, нисек Кемнең бу кем буш? Графига буенча, әйе, шуңа күрә инде мин дигән. Димәк, теге һин минеке, мин һинеке. Юк, онда әйбер. Безнең уртага берәү дә инеп йырларга тиеш түгел дигән гәүгә әйбер юк. О бит инде ни, как теге ир менән катын түгел бит инде. Монда Шулай да сәхнәлә ижади көнләшү дигән әйбер юкмы? Юк, әлбәттә юк. Мин анда нитмәйм. Мин үземнең гастрольләр менән йөренәм. Шуңа күрә инде монда бер нидәне юк. Юк, кемгә Сәгыйдуллага юк дигәндә. Әйдә, без һиңа блиц сораулар бирәбез, кыска гына җаваплар көтәбез, игътибар киттек әле. Хабан тургаймы әллә өкеме? Өкө. Миңа карагыз, күрергә мин өкө диң. Бүләк алуымы, әллә бирәүме? Алу. Ике хәле. Китапмы әллә планшетмы? Планшет. Самолетта, яисә поездда сәяхәт итү? Самолет. Усаллыкмы әллә йомшаклыкмы һиндә көслерәк? Миндә, наверное, йомшаклык көчлерәктер чөнки. Һәм алдашуымы, әллә шаяртыуның кайы өстөнрәк? Шаярту. Алдашула кайерда була инде ул. Кирәк була. Яшәп булмай. Һәм без һуңгы шылтыратусын кабул итәбез. Әңгәмә һуңында хәерле иртә һаумыгыз. Алло. Әйе. Тыңлайбыз, кем була? Вакытыгыз бар, әйдәгез сорауыгызды еткәрегез. Ассаламу алейкум. Мин Баймак районы Әбдүкәримовнан Рәйлнең агайы булам. Әйе. Һөйләгез, агай. Хөсәен хәзрәт. О, Хүсәйн агай, сәлам. Теләктәрегез бармы, һорау бармы? Гомер теләйбез. Барлык туганнарың исеменнән. Амин, рәхмәт. Өлесегә сәлам әйт. Ярар, зур итеп рәхмәт шылдыратуыгызга. Шулай Рәйл, без гастроль вакытында әле иртәнге минут һинең һәрбер кисең буш түгел. Чөнки көн һайын концертларда иртәнге минутыңды туган көн иртән безнең менә каршылагына һиңә зур итеп рәхмәт. Рәхмәт. Һаулык, бәхет, 55 яшың мәбәрәк булган. Рәхмәт килгән исән. Рәйле Медбаев булды бездә кунакта, хөрмәтле достар.